Дуслар, без бу елны Сабантуйда Мәскәүдә 2019 елда Парк Коломенскийда шулай ук җыелдык бергәләп. Бу елны инде иң масштаблы Сабантуй булды. Һәр елны әл яхшы лейбллар алып киләләр. Татарстан, Башкортостан. Бу ел безнең 100 ел Башкортостанга багышланган Сабантуй. Һәм бу Сабантуйда безнең бик кызык программалар. Мәйданда безнең Элвин Грей була һәм күп-күп Татарстаннан килгән башкаручылар. Сабантуй – это потрясающий праздник, когда собираются татары, башкиры, русские, все вместе гуляют, отдыхают, смотрят такие потрясающие концерты и праздник. Мин Шамшудин Джамиль, Самара шәһәреннән. Вот, монда Сабантуйга килдем. Чтобы көрәшергә. Үзең килдең Самарадан? Да. Ничего себе. Да. Беренче круг выиграл мин, чистага. Молодец. Җиңдем. Вот, так что занимаюсь греко-римской борьбой Самарада. Үзем тренер, педагог. Балаларны тоже тренирую. Яхшы гына. Ну, вот так вот. А, кара, татарлар күпме? Монда бит бик Монда татарлар күп, очень күп. Москвада вообще. Монда где-то Сабантуйда 80% татарлар. И уже 20% шундай Азия, Дагестан, Чечня бар монда, Узбекистан, Таджикистан. То есть многонациональный монда праздник. Бүген. Нинди весовой категориялар? 85 до 85, беренче категория до 75, икенче категория до 85 и өченче категория свыше 85. То есть анда 90, 100, 120, 130 анда шундыйлар бирәбез. Рәхмәт бик зур, Җәмил, сиңа бәрәнне алырга Всё, һәм рәхмәт. Самарага алып кайтырга. Рәхмәт, Рәхмәт рәхмәт. сиңа. Обратите внимание, Татар Мафия единственная татарская команда! Нулевой команда готова. Да, готова! Громче! В этом году мы проводим уже гребную регату в третий раз. И у нас в этом году она проходит как-то очень тяжело. Тренировки у нас выдались, ну, очень сложные. Мы пересели из наших обычных ялов в академическую греблю. Это, я понимаю, какой-то стресс для команд. Сегодня регата тоже вот в таких вот условиях. Вот сейчас только прошел ливень, и вот только поставили команды на старт. Участвуют у нас в этом году всего 8 команд. Это 3 женские, 5 мужских. Из них 4 команды, то есть 3 мужских и 1 женская, это башкирские команды. И у нас даже кубок в этом году предоставляет башкирская полпредство, то есть полпредство Республики Башкортостана в честь столетия Башкирской ССР. Остальные команды это у нас Татар Мафия, единственная мужская татарская команда, и 2 женские у нас татарские команды есть, это Жиль и Кызыл Төлке, и одна башкирская команда Агидель. Фавориты у нас, фаворитов как таковых у нас нет, но судя по вот заездам, которые у нас сейчас имеются по записям, у нас пока идут Жиль впереди и, кажется, Татар Мафия. Мы очень этому рады, потому что если в прошлом году чемпионом стала башкирская команда, то в этом году, надеюсь, станет татарская, но пока башкирам не надо показывать этот сюжет. Финиш готов! Вот, у нас Все, стартует команда. Бу елны һәрвакыттагыча безнең татар штабы регатада катнаша. Бу елны безнең ике команда, ул безнең Җил хатын-кызлар командасы һәм Татар мафия егетләр командасы. Бу елны без бик яхшылап катнашабыз һәм бөтен җирдә җиңергә генә тырышабыз. Ә Җил командасы бу елны җиңде, котлыйбыз! Яруллина прямо колдует! Колдует! Җил командасы очень нежно по-женски зашли. В этот коварный поворот. Без Яр Чаллы шәһәреннән килдек Мәскәүдә Сабантуй уздырырга. Безнең монда Сабантуй авылы, Чаллы авылы ясадык, бик матур итеп. Хәзер бик күп еллар инде Чаллы, Мәскәүдә Сабантуй оештырабыз. Мин үзем Рәхмәт кибетенең хуҗабикәсе. Монда сату күргәзмә ясыйм. Түбәтәйләр, колпаклар, матур курчаклар алып килдек. Халык шундый яратып кабул итә. Киеп карап фотографиягә төшә, сатып ала. Безне икенче елга да килегез дип теләп калалар. Икенче елга Мәскәүдә федераль Сабантуй булачак. Шунда да килергә җыенабыз, Алла бирса. Всем салям. Ну вот мы третий год подряд устраиваем регату. Это очень здорово, очень классно. И команда штаба очень сильная команда. В этом году Кызлар, Җил командасы, они просто рвут. Гульнара Яруллина, она там рулевой, она делает вот так. У, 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 у. Вот так вот делает. То есть и прямо они идут, гребут очень хорошо. Но надеюсь, что на этом наши достижения не будут останавливаться. Будем дальше рулить, бомбить. Всех с праздником! Сабантуй 2019! Яху! Я верила в победу, я знала, что мы победим. Но, конечно же, было очень много препятствий, было очень много сложностей. Последняя тренировка у нас была в полной темноте. Мы тренировались под проливным дождем, но это нас не остановило. Мы делали свое дело, оттачивали повороты. Честно говоря, было непросто. Мы готовились около 2 месяцев, собирали команду. У нас получилось, что мы провели по количеству больше всех тренировок. У нас был самый сплоченный коллектив, самая целеустремленная команда. Помимо подготовки мы успели сделать фотосессию, устроить пикник с татарской выпечкой, мы сняли клип, мы придумали наш фирменный танец, разработали логотип. И я думаю, что именно наша сплоченность и наша целеустремленность помогли нам победить. Бүген Сабантуйда бик күп кешеләр җыелды. Яңгырга да карамастан, бөтен кешеләр Сабантуйны яратып килделәр һәм бөтен җиргә йөриләр, катнашалар бөтен уеннарда. Безнең артыбызда көрәш тә бара. Аларны да карарга бөтенсе килделәр. Команда G стала победителем спортивного праздника на воде Сабантуй. Команда! Ух, какая мощная! Татар Мафия! Награждение приглашается капитан команды Курбакаев Руслан. Команде победителю. Нет, это вам второе место. От клуба «Спарта» подарочный сертификат. Гребной регаты Сабантуй 2019 от гребного клуба «Спарта», это я мистер Дмитрий говорю, на 3 бесплатных групповых тренировки по академической гребле.